Hayırlı kün muhterem televizyon караучылар. Bugün 8 июль gününde sizin bilen туры эфирдә мин Миңназым Сәфәр булырмын. Татарстанның халык язучысы Мөхәммәд ага Мәхриевнең танылган әсәрендә Әлтәфи булай дип җырлый. Урыс дип безне мыскыл иттеләр. Балалары җыласа да урыс килә диделәр. Ләкин Казан каласындагы төрле хәнәләрнең ишек катына этләргә һәм татарларга керү тыела дигән язулар торган заманнар булганын да хәтерлибез. Чакырылмаган кунак татардан начаррак дигән бүген дә бик теләп кулланалар. Мондый каршылыклар ничек туа? Аларны булдырмас өчен, булганнарын кулланыштан төшереп калдыру өчен нишләргә? Әлеге һәм башка сорауларга җавап табу өчен без бүген студиягә тарихчы галимне чакырырга булдык. Нур Мидхат улы Миргалиев 1976 елның 10 октябрендә Башкортстанның Кушнарин районындагы Якуб авылында туган. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Уфадагы Башкорт педагогика институтының тарих факультетына укырга керә. Аннан соң Казанга килеп, Татарстан фәннәр академиясенең тарих институтында аспирантурада укый, фән кандидаты дәрәҗәсенә ия була. Казанда мәктәп директор булып тора, Татарстан фән һәм мәгариф министрлыгында эшли. Бүген тарих институтында Алтын Урда һәм татар ханнарын өйрәнү үзәген җитәкли. Алтын Урда турындагы фәнни журнал мөхәррире, күп санлы тарихи китаплар һәм мәкаләләр авторы. Хәерле көн, Илнур әфәнде. Sizne de şöyle tip korkutular gibi Urus kila deyip. Андай korkutularını hatırlamıyorum. Ama etken türlü gaybereler elbette olar indi balaşaktan көрген, mektepte işitip üsken sözler de bedik. Ama min Tatar mühitinde üstüm şuna göre anda yeber bulmadı değil mi? O başka halklar arasında yaşayan kişiler köprek itletren bulganlardır. Bizge şöyle korkutular gibi ne? Urusların üzerinde de anda sözler көп bulgandır diye bileyim. Çünkü 200 yıl boyu özləri etmişli Tatar, Mongol iziyo aslında yaşagəndən sən Allah şahid barıdılar birində. Soңғы yıllara kadar, 90-cı yıllara kadar tarih dərsliklərində şahid verildi olayım mı? Varvarlar dövləti, Altın Urda deyip. Görəsən biz Bulgarlar deyip avaz salışı millətdaşlarımız da şul yine kütərib yürməz üçün varvar degen sözünü kütərib yürməz üçündür indi. Özlərin Bulgarlar yazılarga riza bulurlarını bildirgenlərdir bəlkім. Şundan da niçin şunday qaraş var hem anı biz nişek жеңе алдық 90-cı yıllardan soң? Алтын Урдаға қарата bu. Халық арасында булганы инде уланы жеңеп булмыйдыр. Мен кызга гына айта алам, инде шеш тарашта бер хатын сорыйсыз койда эшлисез, академияда койда эшлисез, тарих институтунан инде тема белән. Сезгә кызыкты булдыр инде Алтын Урда деймен. 300 ел буе безне урысларны талаган дәүләт дип әйтте. Тарихны белмәсә дә, менә шуңа күрә халык арасында стереотип калган инде. Калган инде әлбәттә. Әмма дөресен әйтергә кирәк. Татарда да ул башка милләтләргә каршы да шундый сүзләр булган. Теге халык дәрәҗәсендә дип әйтелде. Ансы ул теге үтәр хәтта макалләргә кирип калган икән инде ул бер теге тарихи хәтер, тарих белән бәйләп кызык көлеп үтәп кенә мөмкин. Менә теге начар ягы һаманда әле менә зур Россиядә төрле милләтләр, әмма без һаман Мәскәү тарихын укыйбыз. Һаман ул дәреслекләрдә әле монгол яулары, угры Куликова сугышы һәм бөтен тема шуның белән генә бетә. Кызганычка каршы бүген көндә менә Россия тарихы языла, анда да Алтын Урда һәм татар ханлыкларына бик әз генә күләм генә бирелгән. Ул шикелдә әлбәттә бу тарихыбыз безнең ачылмыйчак. Күп милләтле илдә зур бер татар, зур милләт булган татарның тарихы шулай кисеп кенә бирелгән булачак. Менә татар Алтын Урданы һәм татар ханнарын өйрәнү үзәгенең Казанда булуы нәрсә белән аңлатыла? Аңтып максаты нәрсә иде оештырганда? Казан ханнар аңлашыла әлбәттә. Казан беренчедән әйтергә кирәк Россиядә әлбәттә теге ватан тарихы, Россия тарихы, бу җирлекнең тарихы белән мин күз алдында тотам дөнья тарихы түгел. Казан ул беренче өчлектәдер инде менә галимнәре буенча әле теге бетмәгән дип әйтик татар тарихчылары, Казан тарихчылары көчлеләр. Чынлап та бу тема буенча һәм
һәм алдынгы дип әйтеп була, менә чыганакларны өйрәнүдә, археологиядә, төрле яклап. Шуңа күрә Казанда инде ул табигый, һәм шуны әйтергә кирәк, менә Алтын Урданы өйрәнү археологлар тарафыннан СССР вакытында барган. Аны начар итеп күрсәтсәләр дә, күрергә теләмәсәләр. Әмма Казанга ярамаган бит. 1944 елда махсус Сталинның карары белән Сталинсыз бу әйбер эшләнелмәгән. Хәтта Сталин дәреслекләрне үзе төзәткән, аның кулы белән төзәтелгән, татар-монгол игысы дип үз кулы белән үстәгән китаплар бүгенге көндә дә сакланыла. Үзе төзәтеп утырган. Һәм аның кушуы буенча бу карар кабул ителә. Казанда галимнәр әйтергә кирәк көрәшәләр анарга каршы төрлечә, мәсәлән, Татарстан тарихы язганда бу периодны кертергә тырышалар төрлечә әйтеп. Шул ук менә минем укытучы Равил Фахрутдинов ул үзенең китабында аны хәтта докторлык диссертациясын үткәрмиләр. Алтын Урдага күп вакыт кагылышы булган өчен. Алтын Урдага күп игътибар биргән дип. Андый ниләр була. Һәм 80нче елларда ул концепция булгарчылыкны, булгароветлыкны түгел, булгарчылыкны, менә безгә тагылырга тырышылган ул булгарчылыкны җиңеп чыгалар һәм яңадан үз урынына кайта, һәм ул Казан өчен теге вопрос чести диләр бит, андый бер үзәкләр ачу. Шуңа күрә шулай да булгандыр дип уйлыйм, һәм менә Алтын Урданы өйрәнергә ярама, бөтенесе Золотая Орданы сүккән. Миркасим Усманов тоткан да улус дружи дип язган. Аны бер кем дә аңламады. Исемен үзгәртте. Шул нәрсә турында сүз бар инде, дәүләт турында. Теге стереотип бар инде, татар бик хәйләкәр дип. Стереотип бит инде ул. Менә бу очракта ул хәйләне кулланган һәм шулай үткән. Шуңа күрә безнең үзәкнең дә Миркасим Усманов исемендәге үзәк дип йөртәбез. Менә шундый үзәкнең Алтын Урданы өйрәнү үзәгенең Казанда булуыннан, мәсәлән, журналистлар күзлегенә карап әйтәм инде, шул казаклар, чөнки Алтын Урда бит инде бик күп төрки халыкларны берләштергән империя дип әйтәбез инде без, әйме? Шул казаклар, тагын кемнәр, ногайлар, башкортлар, башка халыклар көнләшеп карамыйлар, ничә бездә түгел, ничә аларда гына дип. Фән дәрәҗәсендә фән кешеләрендә андый әйбер юк, әлбәттә, чөнки фән кешеләре милләтенә карамый, ул теге бергә эшли, әлбәттә милли тарихны язса да. Теге халык соцсетларда күрәбез инде, теге барсы да мин дә мин. Аңлап бетермәгән кешеләр, әйме? Аңлап бетермәгән, мәсәлән, татарларны сүккән, ни алар үзләренә генә, без үзебезнекен өйрәнәбез. Һәм әйтәләр инде, теге үзләренә юрганны тарталар дигән мин иң яратмаган сүзләрнең берсе. Тартучы юк, без Казанны, Себерне, Крымны, Хаҗитарханны, Касымны, һәм Алтын Урданың төп җирләре булган, аннан соң татар ханлыкларына әйләнгән җирләрне без өйрәнмәскәме тиеш. Кем безгә моны юк дип әйтә ала? Кем тарих бит ул процесс. Менә Александр Македонскийлар барсы да яхшылар, чөнки күп җирне яулап алган. Булар начар буламы? Урта гасыр процесс шулай бара. Без аны өйрәнергә тиешбез. Ул беренчедән кешелек тарихы, икенчедән милли тарихны да шунда күрәбез. Һәм андыйларга игътибар итмәйбез, дөресен әйткәндә. Аннары тарихта шундый сүз дә бар бит, тарихны кем өйрәнә, тарих шуныкы дип. Ягъни мәсәлән, өйрәнмәсәң ул синеке булмый инде. Әлбәттә. Әмма безнең Шиһабеддин Мәрҗәниләр вакытында ук ул концепциясы татар тарихының салынган. Соңыннан менә әйтәләр, теге булгарчылыкны бетерделәр дә, яңа концепция юк. Ул шул Мәрҗәниләр концепциясе, Газиз Губайдуллиннар концепциясы һәм 40нчы елларга кадәрле совет татар тарихчыларының эшләгән концепциясына кире кайтылган. Бер 40 еллап контролировать итә алдылар үзләренчә. Аннан соң яңадан кайтты үз концепциясына. Менә без әйттек бит, 44нче елда өйрәнү тыелган дип әйтәбез, әйме? Партия тарафыннан. Шундый хәл кабатланмас дип ышандыра аласызмы? Ситуация бит үзәкләр, тарих ул спираль буенча бара дип кем әйтә, маятник буенча бара дип әйтәләр. Мин ике генә ачыклама китерәм. Алтын Урда гына түгел, Казан ханлыгы да өйрәнүләргә ярамаган. Постановлениеда шулай языла. Идеге дастаны ярамаган, һәм ул СССР бетте, постановление бер кемдә бетермәде. Ул калды үз көчендә генә түгел. Менә шуңа күрә әлбәттә хәзер главлитлар юк, цензуралар юк. Самоцензура бар, кешеләр бөтен нәрсәне әйтмидер. Андый не юк. Иншалла булмас, әмма бүгенге көндә
Dünyada da krизис бара тарих фәнендә, гуманитар фәннәрдә гомумән, әмма кызганычка каршы тарих фәнендә кризис көчле бара, кадр ягыннарыннан бара. Менә яңа теге академия системасы эшли, дөнья бит яңаша да бара, ул шикелләр бармый. Бездә академиклар күп, әмма аларны эксперт буларак та бит никадәрле кулланалар, алар никадәрле алда, менә теге нәтиҗә никадәрле бу система бирә. Сораулар күп. Шуннан да шулай сезнең сүзегезне куәтләп, менә мин күптән түгел кулыма эләккән бер язмадан гына чыгып әйтәм, шул әлегә баягы нишәп, ул үзәк бездә түгел дип сораган бер казах журналистына казахның ук тарихчысы булай җавап бирә, үзләре үк объектив рәвештә. Бездә беренчедән Казандагы шикелле белгечләрбез күп түгел, бу өлкәдә булганнар да таралышып беттеләр, һәм көчле түгел безнең үзәгебез ди. Казан ул яктан Әлгер генә түгел, әзерлекле дип әйтә. Һәм ул форумнар менә бу үзе сөйли бит инде. Безнең Казанда ничәнче форум үтте безнең, һәм ул 2 елга бер үтеп килә торган форумнар. Алтын Урда дөнья буенча бит ялышмасам. Һәм ассоциация төзелүдә бу нәрсә теге дөньяда танылу турында сөйли торгандыр. Казакстанда бик актив эшлиләр, һәм әйтергә кирәк, акча ягыннан бик кызганмыйлар, бу әйбергә бирәләр. Дәүләти дәрәҗәдә бара, һәм алар институт аерым ачабыз дип әйттеләр, без әле нәтиҗә һәм кемнәр анда эшли күрмәдек. Әмма аны халыкка җиткерделәр инде. Әмма андый әйберне ачу bir яктан яхшы, әмма икенче яктан кадрлары никадәрле бар. Казакстанда мин әйтә алам, бер 3-4 галим әлбәттә бу темада эшли ала, яшьләрне җитештерергә кирәк. Мин аларга һәр вакыт тәкъдим итәм дә, киңрәк карагыз, Төркия дөньясында алыгыз, бу кадәрле акча биргәндә. Әмма объектив булырга тырышыгыз дибезме? Әлбәттә, хәтта алар координатор булсын, без ярдәм итәргә дә әзербез, бергә эшләргә. Җитәрки кабул итә белергә кирәк. Татарныкында теге качан без күрәбез инде, мәсәлән, анда да теге әйтәләр, Көнбатыш Алтын Урданың уң кулы татарныкы бит. Аннан соң кире кайтырбыз бу сорауга диләр дә, кайтмыйлар журналистларында да ул сизелә, ягъни безгә сөйләгән претензияләрне ул якка да сөйли алабыз, һәм мин аны ачык беренче тапкыр әйткәнем дә бар. Әгәр дә бергә бер-беребезне кабул итеп эшләп була икән, ул вакытта эшләп була. Ягъни анда да сәясәт булмаска тиеш, Казакстанда да ул шикелдә булмаса, без әзербез бергә эшләргә. Шуннан да сәясәт токшына башласа, тарихка ул үзегез беләсез бит инде, төрле юнәлеш алырга мөмкин. Иң начар нәтиҗәләр китерә инде ул һәр вакытта да. Фәнгә, менә тарихчыларга бу тема ярамый, ул тема ярамый дигән бөтенләй булырга тиеш түгел. Бөтен темада. Яки булай булырга тиеш тарих дип, яме үзләренчә. Ул бит процесс. Менә тарих ул процесс. Аны карарга кирәк. Беләсез, кешелек тарихында нәрсәләр генә булмаган, кеше ашау вакытлары да булган, ачлыктан да үткән, җимерелеп беткән. Ләкин булган бит ул, әйме? Нәрсә генә булмаган, әйме, кешелек не барсында теге тарап кына, матур гына әйтеп булмый. Без теләгәнчә түгел, Аны беренчедән кешелек тарих итеп карарга. Менә милли тарихта әлбәттә теге горурланырга, ни карарга кирәк. Менә аларны бу тамаша карарга кирәк. Шуңа күрә тарихчыларны андай кысу, менә СССР вакытында моны идеология, әйме, нәрсә китерде? Никадәрле китерде. Без беләбез барыбыз да. Кешелек тарихын тарихчылар кебек беркемнең дә үзгәртә алганы юк дигән бер акыл иясе, әйме? Шуннан да менә мин моңа мисал китереп, сезнең соңгы елларда булган вакыйгаларны искә төшерәсем килә. Көндерсе елгасы янында Аксак Тимернең Алтын Урданы җимерүенә һәйкәл куярга тырышу булды бит инде, әйме? Шундый сүз калкып чыккан, һәм икенчесе, бәлкем беренчеседер аның, Россиядә бәйсезлек көнен, Россия бәйсезлеге көнен иттереп, Угра елгасындагы каршы торуны китермәкчеләр иде. Менә шунда сәясәтчеләргә ход бирсәң, алар менә дигән иттереп ясап куялар яңа тарихны. Менә бу очракта тарихчыларсыз булмагандыр дип уйларга кирәк. Тарихчылар әлбәттә консультировать иткән булышкандыр, әмма әйткәнегезчә сәясәтчеләр бит аны тәкъдим итте. Менә Угры буенча диделәр, ул памятный дата җиңү көне. Анда бит җиңү булмаган. Сугышы да булмаган. Кара каршы басып торганнар да. Басып торганнар һәм саралашканнар, әйме? Аның белән дә эш бетмәгән бит әле соңыннан. Аннан соң ул Көндерша елгасы буенда, әйме, ул хәтта Үзбәкстан дәүләте карар кабул итте. Тимурга һәм аның гаскәр башлыкларына
haykal koyabız deyip. Үзләрендә куйдылар инде алар, әйме? Үзләрендә теләсән эшләсеннәр. Монда килеп һәм дә менә ул Кондырша буйларын йөрсәгез, анда авылларда бөтен җирдә мәчет татар авыллары тулган анда, әйме? Самар өлешенең көнбатыш өлешләре ниләр анда күпме татар, мәсәлән, Камышлы районы ул 90%-ка якын татар яши. Һәм син анда киләчәксең дә haykal куясың да, менә без татарларны җимердек дип. Татарлар җимерелгән җир дибеме? Татарларны җимергән җиребез дип әйтәбез. Без монда күпме әйтәбез, сәясиләштермәгез, милләт арасын бозмагыз. Без монда күп милләтле халык. Безнең дә монда тарихыбыз бар. Алай булмый бит. Син киләсең дә бу шикелдә бозасыңмы? Бу мөмкин түгел. Әлбәттә, шуңа күрә урыс галимнәре дә каршы чыкты ул әйбергә. Чөнки ул бит урысларның хәтта иконалары бар. Тимурга каршы коткарган иконалар бар. Һәм рус ел язмаларында, 3 ел язмада мин кадерле повесть Аксак Тимур Аксаки бар. Ул анда теге ак шәхес түгел. Батыр түгел, герой түгел. Шуннан да сезнең үзегезнең хезмәтен билгеләп бетерү өчен бер факт әйтүгә җитә. Менә Мәскәү моңарчы әйткәнемчә инде безнең китапларыбызда, тарих китапларыбызда Алтын Урда варварлар дәүләте буларак тасвирланган булса, ул факт юкка калмады. Мәскәүдән торып эшләүче рус тарихчылары да объектив карашта була башладылар. Менә сезнең үзәкнең тырышлыгы дип уйларга кирәк инде. Һәм бу үзәк сезнең алга таба нинди планнарыгыз бар? Безнең үзәк ул менә площадка җирлек кебек эшли. Без координатор итеп үзебезне күрәбез күбәйбердә. Менә ул проектлар әйтик 7 томлы татар тарихы 3-4 томы Алтын Урда һәм ханлыкларга багышланган. Аннан соң теге Золотая Орда мировой история Оксфорд университеты белән ул эшләнелде. Аннан соң Урал татарлары, Сибир татарлары менә алар буенча күп томлы китаплар әзерләнелә. Һәм дөньяга чыгарылып танылды дигән сүз. Әлбәттә, һәм без иң яхшыларын алабыз, иң яхшы галимнәрне чакырабыз. Һәм аларны күп кеше чакырырга мөмкин, әмма әгәр дә синең авторитетың булмаса, сине танымаса, абруйлы булмасалар, килмиләр, әлбәттә катнашмыйлар. Шуңа күрә бик теләп катнашалар. Һәм менә соңгы без инде бик зур проект итеп 2-3 ел эшләрбез дибез, Казан ханлыгына алынабыз. Теге постановление буенча аны бит Худяков язганнан соң Худяковны атып бетерәләр, беләсез, әйме? Аннан соң инде Казан ханлыгының төрле аспекты буенча әзрәк эшләгәннәр булды. Әмма кызганычка каршы әле бүгенге көндә менә 7 томлык язганда, 4-нче томны язганда бик проблема булды, кеше юк. Кадрлар җитмәйде. Хәзер инде үз көчебезгә ышандык. Алла бирса 1-2 елда Казан ханлыгын яңа күзлектән дип әйтәсем килә менә. Бирсен Ходай уңышлар насыйп булсын бу өлкәдә дә. Азагына якынлаша тапшыруыбыз һәм маршрут соруларына күчәбез. Сезнең иратларда югары бәяле торган сыйфатлар. Ират җаваплы кеше булырга тиеш беренче чиракта. Хатын-кызларда? Хатын-кыз мөлаем булырга тиеш. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Бәхетсезлек булмаудыр инде ул. Кеше теге ниндидер генә мизгелне алырга ярамыйдыр, минемчә. Гомумән алганда, әйме? Тарихчыдан да булса сорыйм әле бер мәсьәлә булса да. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Әлбәттә бар. Күп инде алар. Чөнки сез күбрәк тә беләсез әле ул турыда. Чөнки шәхесләр бит алар бөтен әйберне хәл итмәсә дә комплекслы карарга кирәк, әмма бик күп әйберне үзгәртеп җибәрәләр. Мәсәлән, шул Сталинны мин, мәсәлән, яхшы итеп бәяли алмыйм. Ленинны да бәяли алмыйм, мәсәлән, идея күп яратканнар, кешене яратмаганнар. Тормыш девизыгыз? Алга, һәр вакыт алга. Шулай булсын, һәр вакыт алга булсын. Тарих ул теге арттагыны өйрәнү булса да, һәр вакыт тарих фәнендә алга барга язсын. Шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Үткәннәр белән яшәргә ярамый дип кисәтсәләр дә, киләчәкне күзаллау өчен үткәнне белү мәҗбүри икәнлеген онытмаска иде. Исәнлектә күрешик.